Рахим, алхамдулиллахи раббил аламин, вассаляту вассаламу сайидина аля Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи ажмаин, амма ба'д. Хөрмәтле газиз мөмин мөслимә дин кардәшләребез, ассаламу алейкум ва рахматуллахи тәгалә ва баракатух. Аллаһ Тәгалә җомга көннәребезне хәерле көннәрдән кылып, мөбарәк кылып, ил көннәребезгә тынычлык, гаиләләребезгә иминлек, һәрберебезгә дә бәрәкәт, бәхет, сәгадәт насыйп әйләсен инде. Менә үзебезнең тапшыруларыбыз кысаларында без дәвам итәбез үзебезне һәм сезне насихатлау, дәресләү нисбәтеннән үзебезнең язмаларыбызны, дәресләребезне эшләүне дәвам итәбез. Менә шушы күмтәнтә шушы менә пандемия вакытында күпләрегез инде аны күргәндер, белгәндер, ишеткәндер, карагандыр. Безнең интернет мәгълүмат челтәрләрендә бер видео йөрде. Анда Италиядә бер бабайның инде ясалма хастаханәдә ятып, авыру белән эләгеп, хастаханәдә ятып, ясалма сулыш органнарының ясаткан өчен шушы бабайдан күпмедер фәлән суммада акча сораулары хакында. Һәм бу бабай инде шушы акчаны сорагач елап җибәрү хакында, һәм сорагач абзый борчылмагыз, әгәр дә түли алмасагыз, фәлән фәсмәтән дигәч, бу бабай әйтә, юк ди. Мин сез миннән акча алган өчен түгел, башка бер өчен елыйм дип сорагач, аннан сорыйлар, әйткәч, бабай, ни өчен син елыйсың дигәч, ул әйтә, менә сез миннән 10 көн ясалма сулыш алдыру органнары, ягъни ясалма сулыш алдыру аппаратында яткан өчен фәлән кадәр сумма акча сорадыгыз. 10 көн өчен. Ә мин инде 80 ел Раббымның хавасын сулыйм. 80 ел, 10 көндә түгел. 24 тәүлектә, ягъни бер тәүлектә адәм баласы 23-24 мең мәртәбә сулап, үпкәсе аркылы 500 литр һава үткәрә. Бер тәүлектә. 80 ел сулыйм ди бабай әйтә. Ләкин бер тапкыр ди Раббыма шөкр иткәнем юк ди. Менә Аллаһ Тәгалә адәм баласының җәмәгатьшының кадәр нигъмәтне киң кылган. Шушы зур нигъмәтләрнең берсе ул су. Бигрәк тә авыл шәһәр, бигрәк тә авыл халкына ул бик кызыклы, менә су. Бит Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Коръәни Кәримдә дә әйтә: "Валлаһу халака кулля даббатин мин ма'i." Дөрестлектә Аллаһ барлык тереклекне судан яратты ди. Нур сүрәсенең 45-нче аятында. Барлык тереклекне судан яратты. Адәм баласының тәне 80% судан тора. Җирнең өслеге 70% судан тора. Диңгезләр, океаннар, күлләр. Шушы күлләр, сулыклар кояштан кергән начар излучениене кире, ягъни көзге формасында, сыйфатында эшләп, кире чагылдыралар галәмгә. Аның сыйфаты бик күп. Тереклектән, ягъни судан башка бер тереклек яши алмас иде. Бездә хайваннар да, бөҗәкләр, һәрбер тереклеккә су кирәк. Аллаһ Тәгалә тереклекне судан яраттым ди. Һәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә Каф сүрәсенең 9-11 аятларында булай дип әйтә. Русчасында укып китәм мин инде. Мы ниспослали с неба воду благословенную и взрастили посредством нее сады и зерна собранного урожая, и высокие финиковые пальмы с висящими рядами плодами. Таково пропитание для рабов. Мы оживили ею мертвую землю. Таким же будет выход из могилы. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Коръәни Кәримдә безгә җәмәгать әйтә, без суларны яудырып сезнең өчен ризыклар, зур пальма агачлары инде, финик агачлары, бананнар, апельсиннар, икмәкләрегезне, шәйләрегезне су яудырып сезнең өчен үстерәбез ди. Шулай ук Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Хиҗр сүрәсенең 22-нче аятында әйтә, без болытларны су белән тутыручы җилләрне җибәрдек. Без болытларны су белән тутыручы. Ягъни җәмәгать, менә сизгәнегез булса, яңгыр яул алдыннан һәр вакытта диярлек җил чыга. Менә Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримнең Рум сүрәсенең 48-нче аятында әйтә, менә сезнең өчен авыр болытларны куып алып килеп, аларны яңгыр белән тутыручы җилләр ди. Әгәр дә без фикер йөртеп карасак, галимнәр әйтәләр, ни өчен җил чыга яңгыр явыр алдыннан? Чөнки су бер кая булмаган, су өслегендә генә булган, диңгез, күлләр, океаннар өслегендә булган минералларны Аллаһ Тәгалә җил белән җыеп ала иң әүвәл. Аларны өскә күтәреп, болытлар белән буташтыра шушы минералларны һәм файдалы итеп кирәк җиргә китереп яудыра. Ягъни бакчада шишмәдән сиптергән, куйыдан сиптергән су белән яңгыр суы бер кашан да бер тигез булмаячак. Аның берсе суны катыра, икенчесе аңа файдалы минераллар белән йомшарта, үстерә. Менә Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә Рум сүрәсенең 48-нче аяты, Хиҗр сүрәсенең 22-нче аяты Аллаһ Тәгалә фикерләргә куша, күрсәтә яңгыр ди, су турында бик күп ул мәртәбә әйтә.
яңгыр яудырабыз, сезнең өчен үстерәбез, ашагыз, эчегез, ләкин исраф кылмагыз, куйган киртәләрдән шиктән ашмагыз, шиктән чыкмагыз ди. Мөхтәрәм дин кардәшләрем, шушы яңгыр, шушы эссе вакытында ничек көтәбез без яңгырны, ничек көтәбез без кара болытларны? Менә безнең бүген быел республикада дагы Сабар районында, Теләче районында, Питрәч районында, Лаеш, Мамадыш районнарында булса, әйбәт булса, яңгыр яумаган, корылыктан җирләр ярылган җирләр булды. Җирләр кибеп ярылган, игеннәр үсмәгән районнар, җирләр булды. Менә монда да Аллаһның хикмәте бар. Кем яудыра шушы яңгырларны, кем яудыра, кем искитерә шушы җилләрне? Әгәр дә бит карасаң гаҗиз калырлык, монда мугҗиза, уйласаң, фикерләсәң урын бик күп, һәрберебезгә дә. Шуңа күрә менә бу килеп яуган яңгырларда, искән җилләрдә, килгән болытларда ярый. Эсселектән соң тарихта бик күп мәртәбә булган кебек, җил, ураган килмәсә, йортларыбызны алып атмаса, түбәләребезне әйләндереп капламаса, андый вакытларда булды бит. Тәүбә кылырга кирәк. Шуңа күрә һава торышы алышынган вакытта да хәерле булсын дип, безгә дуга кылырга кирәк. Һәрберебезгә дә, авыл һәм шәһәр халкына. Менә шушы нигъмәтне, су нигъмәтен бирүче, җуынырга, әйберләрне үстерергә су нигъмәтен Аллаһ Тәгалә Тәбәрәк сүрә, Мулк сүрәсенең ахыргы аятында әйтә, безгә сорау биреп тамамлый шушы бөек сүрәне. Әгәр дә суыгызны алсак, аны сезгә кем кайтарыр ди. Шуңа күрә һәрберебез дә краннарыбыздан аккан Аллаһның нигъмәтен кадерен белик. Исраф кылмыйк. Сулар сипкән вакытта гөлләребезгә, үләннәребезгә, түтәлләребезгә, игеннәребезгә шөкр кылырга онытмасак иде. Субханака Аллаһумма ва бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля ант, астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.